Дагыстанда Каспий диңгезе буендагы кунакханәләргә Украинаның көнчыгышыннан килгән кочаклар урнаштырыла. Рәсмиләр Дагыстанда 100дән артык кочак килде ди. Аларның күбесе Луганск өлкәсеннән. Берләшкән Милләтләр Оешмасы кочаклар агентлыгы хәбәр итүенчә, Русиягә Украинадан 100 меңләп кочак килгән. Дистәләгән мең кеше көч кулланудан качып Украинаның башка өлкәләренә таралган. Таҗикстанда кайбер мөселманнар эссе булуы сәбәпле ураза тута алмауларына зарлана. Башкала дүшәмбедә Рамазан аенда да күпчелек ресторан һәм кибетләр ачык. Таҗик табиблары ураза тоткан мөселманнарга кояшка чыкмаска һәм авыз ачканда да күп итеп су эчәргә киңәш итә. Беларуста Рим католик динен тоткан 300 кеше Минскидагы Изге Мария ширкәвеннән Буцлау авылына таба йөрешкә чыкты. 125 чакрымны юлчылар 5 көндә үтәчәк. Йөреш 4 июль көнне Буцлау Изге Анага багышланган католик бәйрәм белән тәмамланачак. Молдовадагы бер иҗтимагый оешма бюджет хезмәткәрләре өчен әзерләнгән хөкүмәт финанслаган Роман теле программасының нәтиҗәләре белән таныштырды. Узган ел эчендә рус телле 500 кеше романчадан дәресләр алган. Дәресләрне хөкүмәт ярдәмендә Европа мөгаллимнәре берләшмәсе оештырган. Гыйракта башкала Багдад белән көньяктагы Басра шәһәре арасында тиз йөрешле поездлар йөри башлады. Кытайда җитештерелгән поездлар 550 чакрымлык араны 6 сәгатьтә үтә. Бер якка баруына да $25 төшкән бу юл өчен акча Гыйракта күпләр өчен түли алмаслык кыйбат. Шулай ук Багдадта 1920-30 елларны чагылдырган фото күргәзмә ачылды. Рәсемнәрне Гыйрак тарихын сөюче энтузиаст Хашим Трат җыйган. 2012 елда ул Гыйрак мәдәниятен торгызу һәм аны чит илләрдә таныту өчен әлегә күргәзмә белән дөнья буйлап сәфәрләр оештырды.